Әйттім ішіне. Артур, әйттім уже. Татарстан Республикасы рейсі Рүстем Нұрғалиұлы Меңнаханов. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп башласақ, біз бәрәкәтлерәк болар. Хайырлы күн, мөхтәрәм Рүстем Нұрғалиұлы, хөрмәтле президиум, пленар утырышта катнашучылар. Барыгызны да мәркәзебез Казанда узучы 16-нчы Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумында сәламлибез һәм аның пленар утырышын ачык дип игълан итәбез. Безнең утырышта Татарстан Республикасы рәисе Рүстем Нұрғалиұлы Меңнаханов катнаша. Бүгінгі утырыш Россия Федерациясының 44 төбәгеннән 14 чит илдән, шул ук исәптән беренче тапкыр Перу һәм Испаниядан барлыгы 350 татар эшмәкәре катнашында уза. Утырышыбызда шулай ук Татарстанның хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт думасы һәм өлкә парламенты депутатлары, Татарстанның инвестиция агентлыгы, Сәнәгать сәүдә паласы вәкилләре һәм төрле ширкәт җитәкчеләре. Илебезнең Сәүдә сәнәгать палатасының җитәкчеләре арасында 7-се татар милләтеннән булуын әйтеп китәсем килә һәм аның 4-се бу форумда катнаша. Пленар утырышыбызда беренче тапкыр шәрәфле кунаклар Казан шәһәрендәге Төркия Республикасының генерал консулы һәм сәүдә аташалары, Кытай Халык Республикасының генерал консулы һәм консул аташысы, Кыргыз Республикасы генерал консулы һәм консуллык икътисады буенча консулы, Беларусь Республикасының Россиядәге илчегенең Казан шәһәрендәге бүлекчәсе җитәкчесе, Франция, Намибия Республикалары мактаулы консуллары, Иран, Ислам республикаларының, Венгрияның, Казахстан Республикасының, Түркстанның, Үзбәкстан Республикасының генерал консулларда катнаша. Бүгінгі утырышта Үзбәкстан Республикасының Сәүдәт сәнәгать палатасы рәисе урынбасары катнаша һәм аның делегация республикада эшли. Шулай ук Кыргызстан Республикасы Сулюкта шәһәренең мэры һәм аның җитәкчелегендәге делегация катнаша. Алтай Республикасы хөкүмәте рәисенең беренче урынбасары җитәкләгән делегация бар. Кырым Республикасы Бакчасара районы хакимияте башлыгы җитәкчелегендәге делегацияларда бар. Утырышыбызда Россия Федерациясының төбәкләрендәге һәм чит илләрдәге татар оешмалары вәкилләре, җәмәгатьчелекләре һәм массакүләм мәгълүмат чараларында катнаша. Пленар утырыш онлайн рәвештә Татар информ порталында күрсәтелә. Сезнең фикерләр, тәкъдимнәргә таянып төзелгән форум программасы Татарстан Республикасы Сәүдә сәнәгать палатасы белән берлектә әзерләнде. Бүген форумның 3нче көне. Нәтиҗә ясап, шуны әйтәсем килә, Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы елдан-ел камилләшә бара. Аның форматы, эчтәлеге, ысуллары бүгенге көндә таләпләргә тәңгәл килә. Һәм без һәр вакытта әйтәбез, төп максатларыбыз хактан да татар эшмәкәрләрен Казанга җыеп, бер-берсе белән таныштырып, эшләргә һәм югары дәрәҗәләргә үренү табыш ягыннан да ул безнең төп максатларның берсе. Икенчесе, сез һәр берегездә үзебезнең өлкәләрдә, илләрдә яшисез, анда татар оешмалары бар. Әгәр дә сез татар оешмаларына, аларның эшләренә ярдәм итәсез икән, инде без рәхмәтле дә булабыз. Һәм өченчесе инде сез төп эшмәкәр булып, үзегезнең эшне Татарстанга күчерәбез һәм анда бергә булабыз дисәк, без һәр вакытта да ачык һәм сезне Татарстанда көтеп торабыз.
Һәм әйтәсем килә, инде кичә безнең милли шура утырышы булды. Анда безнең 24 елның планнарын расладык. Һәм милли шура нигезеннән 2024 ел татар милләте өчен шәхсләр елы дип игълан иттек. Хәзер, хөрмәтле милләттәшләр, biz әйттек инде, менә үзебезнең эшне Сәүдә сәнәгать палатасы белән бергә алып барабыз. Һәм сезне сәламләү өчен аның рәисенә Шамил ага Рәхим улына тәкъдим итәм. Шундый матур сүзләр әйткәч, нәрсә әйтерсең? Бергәләп ул эш бара. Сезгә безнең илдә тырышып эшлиләр. Без бу вакытта инде әйтәм, хәерле көн. Бергә эшләп, ул әйбәт эшләп була. Хәзер безнең ил бик зур. И шул илдә татарлар торалар. Бергә эшләп, бердәлеп, бик эшләп булырга. Мин уйлыйм шулай. Бу бергә эшләп, бурганда бик әйбәтрәк булыр. Бу якта безнең Казанда әйбәт кенә җыелып, бергә эшләп, әйбәт безгә эш булсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шамил Рәхимович алда кемдә дә шулай бергә эшләргә язсын. Уважаемые коллеги, слово для приветствия представляется первому заместителю главы Республики Алтай Виталию Борисовичу. Уважаемые коллеги, разрешите, уважаемый Рустам Нургалиевич, разрешите поприветствовать всех от имени главы Республики Алтай, председателя правительства Республики Алтай Олега Леонидовича Хорохордина. Разрешите поприветствовать вас всех от всех жителей Республики Алтай, от бизнес-сообщества Республики Алтай, от себя лично. Конечно, изумительные 2 дня, изумительное общение. Вживую видно, что вы на протяжении уже, наверное, многих десятилетий задаете тон, как нужно осуществлять социально-экономическое развитие субъектов, промышленное развитие субъектов. Есть чему поучиться. У нас взаимоотношения между Республикой Татарстан и Республикой Алтай благодаря такой синергии, исторической, тюркской синергии, благодаря волеизъявлению 2 руководителей, уважаемых Рустам Нургалиевич и Олег Леонидович с 2019 года, я считаю, что зашли в новую стадию взаимоотношений. Это и реализация проекта «Карым». Анвар Султанович Аминов, Рустам Нургалиевич, спасибо большое во всех аспектах. Я вчера подробно на этом остановился. И, конечно же, это душа, конечно же, это тюркология, конечно же, это ноосфера. Это, конечно же, в мае месяце, 25 числа, спасибо вам большое, Рустам Нургалиевич, что будет проведен международный тюркский Сабантуй в Республике Алтай. Это дорогого стоит, это еще больше единения в наши дни, еще большая взаимосвязь между всеми народами Российской Федерации. Спасибо вам большое. Милости просим в Республику Алтай. Мы с главой, с жителями приглашаем вас. У нас еще есть место для реализации инвестиционных проектов. Мы открыты. И, как сказал Раис Республики Татарстан, веди лично всех инвесторов крупных мне, особенно деловых партнеров Татарстана. Всем хорошего форума. Спасибо, Рустам Нургалиевич. Спасибо большое, Виталий Борисович. Процветание братской республики. Хәзер, хөрмәтле милләттәшләр, инде чыгышларга күчәбез. Әйтәсем килә, регламент нигезендә 7 минутка дип. Һәм беренче булып сүз Самара шәһәре эшкуары, Дуслык Самар регионал иҗади иҗтимагый оешмасы президенты, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы Канюкаев Фагруддин Бәдретдин улына бирелә. Хайырлы кен, хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хайырлы кен, хөрмәтле Василий Габдулгаязович, хайырлы кен, хөрмәтле утырышта катнашучылар. Самараның Дуслык иҗтимагый оешмасы өлкәбезгә татарлар арасында телебезне һәм мәдәниятебезне саклау, үстерү буенча милли чаралар гына уздырып калмый. Без даими рәвештә үзебезнең якташларыбызга шулай ук кулына корал тотып, махсус хәрби операциядә нефашизмга каршы көрәштә Россия суверенитетын саклаучы егетләребезгә дә төрле ярдәм күрсәтәбез. Әлеге мәсьәлә, Рустам Нургалиевич,
Сезнең катнашыгызда узган Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенганда күтәрелгән иде. Һәм бу эшкә бөтен татар дөньясы белән бергә кирештек. Быел Самара Сабан туенда махсус хәрби операцияда катнашучыларга ярдәм итү буенча мәйдан булдырдык. Анда теләге һәркем хәрбиләргә хатлар язды, балалар рәсемнәр ясады, алар барсы да солдатларга җибәрелде. 22 елның 31 октябрендә махсус хәрби операцияда катнашучыларга медицина кирәк-яраклар, дарулар тапшырдык. Моның өчен Самара өлкәсенең халыклар дуслык йортында махсус пункт булдырылган иде. Барлык җыелган гуманитар ярдәм 2020 елның 1 ноябрьдә Самара шәһәренең Донецк һәм Луганск халык республикаларына озатылды. Без беркайчанда үзебезнең милләттәшләребезне, ватандашларыбызны ташламыйбыз. Солдатларга ярдәм җыюда өлкәбездә яшәүче гади халык та безнең вәкилләр дә бик теләп катнашты. Алгы линияга дарулар, азык-төлек, кием, салам һәм техник җиһазлар машиналарга тиеп даими рәвештә озатылып тора. Мәчәле һәм Подбельск авыллары эшмәкәрләре хәрби егетләребезгә булышу өчен инициатив төркем оештырды. Эшмәкәрләр авышлары белән бергә хәрбиләргә кирәк әйберләрне җыялар, сатып талалар. Гуманитар ярдәм белән тутырылган 1-2 автомобиль Херсон юләшендә 45-нче мобилизацион полкка җибәрелде. 3-нче УАЗ машинасын быелның март айында гуманитар ярдәм белән тиеп Луганск халык республикасына 15-нче Александрийский бригадага җибәрдек. Анда машина ачкычын безнең якташыбызга кулына тапшырдык. 23 елның 18 майында Луганск халык республикасына гуманитар ярдәм тәялган 6-нчы машина озатылды. Ярдәмне туплап безнең дуслык иҗтимагый оешмасы актив эш алып барды. Хәрби табиблар белән сөйләшеп кирәкле дарулар алып җибәрде. Махсус хәрби операцияда катнашучылар халкыбызның кайгыртуын тиеп яши һәм рәхмәтләрен җиткерәләр. Бу эш һәр вакытта дәвам итә. Гуманитар ярдәм белән бензопилалар, җылы киемнәр, азык-төлек, мотоцикл һәм 2 автомобиль җибәрдек. Хәрбиләребезгә һәрьяклап ярдәм кулы суза. Ул туган җиребезне ярату һәм чын патриотизм белән белгесе була тора. Һәркем алга куелган бурычларны хәленнән килгән үтерә хезмәт итәргә. Катлау хәлдә калганда бер-берсен аңлап ярдәмләшергә тиеш. Шундый бердәмлек булганда халык, президент һәм армия тирәсендә берләшеп авырлыкларны җиңеп чыга ала. Владимир Путин милләттәре мөнәсәбәтләр буенча Совет утырышында үзенең чыгышында былай диде: Безнең бабаларыбыз буыннан буынга туган илебезнең именлеге хакына хезмәт итте. Төрле телләрдә сөйләшүләре, гореф-гадәтләрнең терлеге белән бердән дәүләтнең рухи мирасы үстереп, күп конфессиялары мәдәниятның формалаштырды. Самара өлкәсендә губернатор каршында милләттәре мөнәсәбәтлек буенча совет эшли. Мин аны әгъзасы, Совет Самара өлкәсендә килеп чыккан милләттәре һәм конфессияра негатив мәсьәләләрен. Сегодня на фоне сложной ситуации в мире на общественных организациях России лежит большая ответственность. Ведь некоторые силы давно пытаются стравливать жителей России между собой. Представители татарской общественности Самарской области, как и другие представители многонациональной Самарской губернии, крайне возмущены происшедшими недавно случаи конфликтов среди подростков, поведением детей в социальных сетях. Однако не менее возмущение и беспокойство вызывает искусственное нагнетание негативного информационного фона вокруг данных тем, что может негативно сказываться на сложившиеся доброжелательные, добрососедские взаимоотношения между представителями разных национальностей и конфессий, проживающих на Самарской земле.
Кризис внутри страны нам сейчас абсолютно не нужен. Для нас важно исходить из коренных интересов многонационального, многоконфессионального народа России. И наша главная задача – остановить насилие и конфликты внутри нашего региона. Некоторые силы очень хотят спровоцировать волнение, втянуть в конфликт как можно больше других стран и народов, запустить настоящую волну хаоса, взаимной ненависти в нашей многонациональной стране и далеко за ее пределами. Для этого в том числе пытаются играть на национальных и религиозных чувствах миллионов людей. Все мы должны помнить, что наше будущее зависит от подрастающего поколения. Поэтому мы обязаны растить их ответственными за свои поступки, работать совместно с ними. Ни одна национальность, проживающая на территории Российской Федерации, не должна проявлять неуважение к представителям других национальностей и религий ради избежания негативных последствий. Самара өлкәсендә Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмендә туган телебезне, мәдәниятебезне саклау буенча ел сайын күп төрле чаралар уза. Дуслык оешмасы быел Самара өлкәсе Сабан туен шулай ук Мәчеләй авылы Сабан туе оештырды. Халык тарафыннан зур популярлык яулган Біз Зату бәйрәме узды. Габдулла Тукай исемендәге шашка турниры, Мирас, Мәүләд бәйрәме дә үткәрелде. Татарча диктант акциясын уздыру өчен мәйдан әзерләдек. Шулай ук милләтара спорт фестивалене мини-футбол буенча татар командасын оештырдык. Әлеге команда айда җиңү яулады. Самарада данлыклы ялкынлык мәктәбе эшләп килә. Ул башка мәктәпләрдән үзенең миллилеге белән аерылып тора. Балалар катнашында Мирас дип аталучы халыкара балалар яшүсмерләр фестивале, фәнни конференциялар уздырыла. Самара өлкәсендә гарәп-гадәтләребезне, телебезне саклау буенча эшләүче башка татар оешмалар да бар. Без читтә яшәүче милләттәшләребез язмышына да битараф калмыйбыз. Курган өлкәсендә Йылдыз авылында чыккан янгыннан зыян күрүче гаиләгә Самара шәһәренең татар милли мәдәни автономиясе җитәкчеләрендә ярдәм күрсәтелде. Оешма кече белән бер йорт салып бирелде. Самара татарлары бердәм бергәләшеп зур проектлары тормышка ашырабыз. Буның якты мисалы 19-нчы еллы Камышлар районында узган бөтен дөнья татар авыллары Сабан туе. Әлке халык Рөстәм Нургалиевич, мондый матур милли бәйрәмебез өчен хәзер дә сезгә зур рәхмәт итә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Фахруддин Бадринович. Менә җәмәгать нәрсә әйтәсем килә. Хактан да бу махсус операция вакытында бөтен милләтләр, республика, Россия, үзебезнең националь лидер Владимир янында нык берләште. Бу хактан да һәрбер өлкә, һәрбер бердәмебез ярдәм итәбез. Һәм без бүген әйтәбез, безнең егетләр арсланнар кебек сугышалар. Ләкин безгә бүген үлем генә җитми, безгә бүген җиңү кирәк. Шул вакытта тизрәк тынычлык килеп, безнең егетләребез җиңү белән үз әти-әниләренә кайтып, хәләҗефләрен кышып, балалары белән тагын тыныч тормышка күчәргә кирәк. Һәм һәрбер автономия үз эшен эшли. Бер генә үрнәк күрсәтә алам. Безнең Сахалиндагы Зәкия ханым җитәкче булып губернатор янында шушы махсус операциягә алып китүче егетләр белән эшли. Бер мәрне шалтырата конгресска самолет белән җибәргәннәр Ростовка. Ростов кабул ителмәгән, төшергән Волгоградка. 350 ир кеше утыра аш. Килеп җитә алмыйлар, мөмкинлекләр юк. Ул конгресска шалтыратып, конгресс чыкты Волгоградка. Волгоград 500 дәнә ашау ризыклары алып килеп, бөтен егетләрне ашатып, рәхәтләнеп яңадан җибәрде Самарага. Менә андый эшләр шундый күп. Һәрберегезгә шушы эшләр өчен бик зур рәхмәт. Хәзер мин сүзне бирер идем Алтай крайының Төбәк татар милли мәдәни мөхтәриятының совет рәисенә эшмәкәр Әнвәр Солтан улы Әминовка. Рәхим итегез. Сәнбез Рустам Нургалиевич, хәерле дуслар, Алтайдан салям. Я сегодня представляю Республику Алтай. Многие знают, многие там бывали. Это не просто регион России, это наша древняя родина, не только татаров, но и всех тюркских народов. Территория
Горного Алтая сегодня делится на 4 государства. Это Китай, Казахстан, Монголия и Россия. Российская часть, все знают, самая красивая горная часть, покрытая лесами, кустами, цветами, заселенная различными животными, которую пересекают вот Чуйский тракт. Это один из красивейших трактов мира, то есть входит в десятку красивейших мест. Озеро Телецкое наше, второе в России, даже в мире, Пресное озеро. 2 реки горных святых для нас — это Катунь, Бия. Гора Белуха, центр Земли, считается равноудаленная от всех океанов. Вот благодаря Всевышнему, вот нам 2 года назад досталось хозяйство в Республике Алтай, морловодческое хозяйство, Карым называется, которое расположено в красивейшем месте Республики Алтай на территории 9000 гектаров с покосами, с моралами. Вот у нас поголовье 1300 голов моралов. Коневодством мы занимаемся, овцеводством, готовим корма, сено косим. У нас на территории произрастает 600 видов растений, 200 из которых в Красной книге. Вот когда мы косим сено, вот биологи приезжают, удивляются, как так можно такими растениями кормить животных. Я говорю, у нас вот такая природа, вот животные кушают вот такие вот корма, и такое вот у нас получается мясо, продукция. Вот у нас есть планы по расширению мораловодства, переработки, то есть чтобы с этого продукта делать такую продукцию вкусную, халяльную, с национальными традициями. Будем перерабатывать в будущем. Вот. Также вот хотелось сказать, вот поблагодарить вот Рустама Нургалиевича, вот по его инициативе в этом году был организован конный пробег с Татарстана на Алтай. Татарской породы коней для популяризации, вот они пересекли практически пол России, доехали до Алтая, 6 жеребцов, которые были переданы к нам в наше хозяйство Карым. Вот у нас тоже появилась такая идея сейчас заниматься коневодством, то есть развивать татарскую породу, не только татарскую породу, но и алтайская порода. У нас прекрасная порода есть, чубары называются кони, то есть коневодство у нас планируем мы тоже до 500 голов, то есть развить такое хозяйство. Также вот хотелось рассказать вам про тоже идею Рустама Нургалиевича, это вот создание Центра биологического разнообразия. Это тоже огромный такой проект международный, то есть совместно вот с Российской академией наук, с учеными, с Министерством природы. Мы построили уже фактически на 90% уже готовность этого научного центра. Вот по мнению всех ученых, вот к нам приезжают с Монголии, вот это где ареал обитания барсов, это ученые с Монголии, с Киргизии, с Китая, с Казахстана приезжают, все удивляются вот масштабом таким, каким, можно сказать, барсы, вот снежный барс — это наше святое животное, то есть все знают на гербе, да, Татарстана барс. И вот почему он на гербе Татарстана? Это потому что наши предки когда-то жили на Алтае, жили рядом, существовали, и вот барс сегодня находится в такой, можно сказать, затруднительном положении, потому что, такой процесс глобализации идет, все, развивается все. И территории, где жил барс, кормовая база, то есть они уменьшаются, и в связи с этим, еще другие моменты, конечно, браконьерство какое-то есть. И вот на сегодняшний день барс сегодня находится в трудном положении, где-то у нас на Алтае около 45 особей осталось всего, проживающих там, на небольшой территории национального парка. И вот сегодня вот мы будем помогать барсам развиваться, сохранить, во-первых, то есть у нас программа сохранения, вот в научном центре мы построили вольеры большие, есть договоренности сейчас с государствами, там, с Киргизией, с Монголией, с Казахстаном, что мы поголовье барсов будем у нас держать, разводить, потом выпускать в природу, в дикую. То есть это очень большая интересная программа, потому что вот барсов никто никогда еще не изучал. Самая малоизученная, такая вот порода барсов, потому что, там львы, леопарды, тигры, все занимаются. Вот Рустам Нургалиевич сейчас совместно с нами будем помогать барсам. Также вот
Вот еще вот хотел бы сказать, вот поблагодарить вот наших, у нас сегодня делегация с Республики Алтай, вот как выступал уже Виталий Борисович Махалов, это наш друг, первый заместитель председателя правительства, он всегда нас поддерживает, помогает, все наши большие проекты, кроме наших проектов, республика, вот она сегодня как, ну, одна из, наверное, ведущих регионов по развитию, то есть там огромные такие проекты, сейчас, знаете, огромный интерес у всех к Алтаю, все приезжают, кто-то строит проекты, вот Сбербанк, ну, там много проектов таких, которые вот Виталий Борисович нам помогает строить. Также еще хотел бы сказать вот о развитии отношений вот Республика Алтай и Республика Татарстан. Вот я с 97-го года приезжаю в Республику Татарстан, вижу, как развивается Республика Татарстан. Конечно, вообще другой Татарстан. Тоже вот благодаря Рустаму Нургалиевичу все перестроилось. Вот даже авиарейсы, да, сейчас летают прямые самолеты Казань, Горно-Алтайск. 3 часа, и мы уже здесь. Я очень часто летаю, уже даже, ну, можно сказать, не понимаю, где моя родина, здесь или на Алтае. За 3 часа мы здесь. И даже вот в самолете смотрю, не то, что туда едут на Алтай, а многие с Алтая едут в Казань посмотреть, как развивается, какой прекрасный Татарстан, какая красавица Казань. Еще вот хотелось бы тоже сказать, вот у нас сейчас, конечно, с кадрами это везде сейчас тяжело, да, потому что это ну, так быстро развивается. Вот наше хозяйство, как я сказал, уже много баз там строится, различных проектов на Алтае. То есть кадровый голод везде такой есть. Вот тоже хотел бы вам сказать, пригласить кого-то, да, с других, может быть, стран, там, ближнего зарубежья, с дальнего, где есть специалисты, которые желают переехать в такое красивое место, которые любят природу, животных, которые будут нам помогать вместе развивать вот эти все проекты на Алтае. Так что если у кого-то есть желание, возможность приехать к нам поработать, приглашаем. Спасибо, Бигзур Ахмат. Бигзур Ахмат, Анвар Султанұлы. На границе Республики Алтай с Алтайским краем замечена группа всадников. Это гости, которых давно ждали. Их встречают наездники на алтайских чубарых лошадях. Сегодня финиш Майвинский район Республики Алтай. За это время участники конного пробега прошли через 56 населенных пунктов 8 регионов страны. Более 3000 километров за 35 дней. Первый конный пробег Татарстан-Алтай стартовал из Казани 24 июля. Участники прошли через полстраны, прежде чем оказаться в конечной точке маршрута. Здесь их встретили по алтайским традициям – бурсоками и чекенем. Гостям повязали пояса, прозвучали благопожелания. Кони – особая гордость Татарстана. Для пробега были отобраны 6 жеребцов татарской породы, запатентованные в 2019 году. Пробег через всю страну – популяризация национальной породы. Главная ее особенность – светлая масть и выносливость. Ежедневно кони преодолевали около 80 километров. На сегодня в Татарстане около 1000 таких лошадей. Теперь есть и на Алтае. 4 будут переданы Мараловодческому хозяйству Карым, 2 в детско-юношескую конно-спортивную школу. Акбар – самый крупный из тех, кто остается. Готовился к походу почти 3 месяца. Жеребцы останутся на Алтае как знак дружбы между республиками – Алтаем и Татарстаном. Бигзур Ахмат, қақтан да бұл біздің ең оңышлы проектларының бірісі болды. Қазаннан старт бердік. Атлар білән Таулы Алтайға хәтлі барып жеттік. Әрбір өлкәдә татар ұйышмалары біздің активлар шығып қаршы алдылар. Пермь дейбізме, Башкирия дейбізме, Түмен дейбізме, Омск дейбізме, Новосибирск дейбізме, барсында да Бигзур Ахмат. Һәм инде менә Виталий Борисович пригласил, Анвар әфәнде дә әйтте, 25 майда Алла насип етсә, безнең җитәкчеләрнең килешүләре булды. Без беренче төрки Сабантуй үткәрәбез. Хактан да зурлап әзерлек китте. Өлкә җитәкчесе, республика җитәкчесе, оештыру комитеты рәисе әле чакырулар алда булачак. Бик зур рәхмәт. Хәзер сүз Астрахань шәһәре аквариум балык кибетләре шелтәре җитәкчесе Лилия Рәшит кызы Габидовага бирәбез. Рәхим итегез, Лилия ханым. Исәмсез. Мин Лилия Габидова, Астрахан татар кызы. Мин күп балалы әни. У нас с мужем Эльдаром, он сегодня тоже, кстати, здесь.
Сейчас только его найду. Но где у нас Ильдар тогда? Вот. У нас 3 детей. Старшей дочке 16 лет, Самира, средней 8 лет, Ясмина, и младшему мальчику, нашему 2 годика, Русланчику. Вот. Моя семья – это мое богатство. Но вместе с воспитанием детей я еще с удовольствием занимаюсь бизнесом. И сегодня я хочу о нем рассказать. Я владелец сети рыбных магазинов «Аквариум». Это сейчас он называется «Аквариум». У нас 5 торговых точек с оборотом 140 миллионов рублей. Сейчас, минуточку покажу. Наша продукция стала брендом. Но еще 25 лет тому назад это было астраханское село, татарская Кучергановка, в котором мы вместе с нашими родителями, с братом, солили эту рыбу во дворе, в бочках, в ванной, в обычной все начиналось. Оборот был небольшой, но у нас не было больших крупных амбиций, чтобы сделать крупный бизнес. А потом, когда начали продавать уже в другие города, спустя 18 лет, родители приобрели помещение. Вот оно представлено. Это было 130 квадратов. Так начиналась история под брендом «Аквариум». Сейчас уже нашему бизнесу 6 лет. У нас 5 торговых точек, 2 находятся на торговых рынках и 3 крупных магазина. Мы единственный рыбный магазин в Астрахани, который работает почти со всеми поставщиками крупными в Астрахани. Из них также татары. Очень много перерабатывают рыбную продукцию. В наш магазин съезжаются все гости города, а также местные жители. У нас более 700 наименований продукции рыбы. За счет того, что сегодня мы собрали самых крупных поставщиков в нашем городе, мы стали 2-м по популярности в городе Астрахани после Кремля. Если можно увидеть в аэропорту наших туристов и гостей города, то можно встретить почти многих, каждый 3-й будет идти с нашим продуктом, так как мы кладем в фирменные термопакеты, упаковки. Ну, что чаще всего покупает наши продукты? Это черная икра, икра щучья, сом-балык, вобла. И у нас также есть необычные товары. Так как мы работаем с татарами, с астраханскими нашими, они у нас изготавливают арбузное варенье, арбузный мед. Также у нас есть вяленые томаты, сугудай из осетран. И у нас очень много положительных отзывов о нашем магазине. Вообще, если говорить о цифрах, то средний объем продаж у нас за 6 лет вырос в 7 раз. А средний чек составляет у нас сейчас порядка 2500 рублей, хотя начиналось все с 800. Почему мы сегодня стали лидерами на астраханском рынке? Понятно, что магазинов много, торговых точек тоже много. Но мы смогли упаковать нашу астраханскую продукцию во всем ее многообразии, красивый локальный бренд. Мы разработали не только узнаваемый бренд, но одни из первых сделали красивую упаковку. Как оказалось, рыбу, воблу можно вывести из нашего города не только в пакете, завернутую в газету, но также можно и в тубус положить. Вообще у нас есть команда, которая разрабатывает, продвигает наш бизнес, бренд «Аквариум». Мы потому что вкладываемся в большую сумму денег и в рекламу в том числе. Мы работаем со многими городами нашей страны, а также отправляем большую партию рыбы не только в Россию, но и в зарубеж. Такой самой дальней отправной точкой была Америка. А я очень рада, что сегодня выдалась возможность выступить перед соотечественниками, коллегами. И, пользуясь случаем, я хочу сказать большое спасибо Рустаму Нургалиевичу за помощь и возможность проведения в нашем городе всероссийского сабантуя, который собрал более 60 тысяч человек, гостей.
Мы до сих пор вспоминаем с благодарностью этот праздник Бигзур Ахмят Сезге. А я сегодня, выступая в этом форуме, очень надеюсь найти своих партнеров по бизнесу. Мы открыты для нашего развития. После этого форума, надеюсь, у нас появится 6-й магазин. Возможно, это будет Казань. А теперь, воспользуюсь на правах рекламы, хотел попросить включить небольшой ролик о нашем магазине. Как попасть в самое сердце Астрахани и добыть вкусную рыбку? При этом не стать жертвой тысячи комариных укусов и километров спутанных снастей. Есть только один способ, зато сразу 3 адреса. Рыбный магазин «Аквариум». Деликатесы на любой вкус. Рыбка, икра, морепродукты и копчености. Консервы, пресервы и даже рыбные букеты. А еще у них вы найдете подарок для друга, презент для начальника, гостиниц для родственника и сувенир для туриста. Рыбный магазин «Аквариум». Фирменный стиль и визитная карточка нашего города. Открыты для новых встреч и знакомства. Бигзур Ахмят. Өзіңізге Бигзур Ахмет, Лилия ханым. Міне хақтан да біздің татар милләті дегенде, өзі біздің қызлар, ханымдар, хәләл жігітлер дегенде, міне Субханалла татар ғайләсі, хәләл жігіті Илдар, өзі 3 балалы, 3 алып баралар. Шуңа күрә бу хақтан да милләт үшін зур бәхет, зур байлық, зур үрнәк. Андай ханымнар біз күбрәк болсын. Һәм әйтәсе килә хактан да быел менә без Астрахань өлкәсендә Сабантуй үткәргәндә 60 меңнән артык халык җыелып шундый матур булды. Тарихы да бөтен нәрсәдә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Хәзер инде сүз Кыргызстан Республикасы Бишкек шәһәренең Кыргызстан энергия транспорт компаниясе директоры, Болгар бизнес клубы директоры урынбасары, Туган тел татар башкорт оешмасы вице-президенты Ленар Рашид улы Мансуровка бирелә. Рәхим итегез. Сәннәрмесез, кадерле милләттәшләр, хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Василий Габделгаязович, президиум агзалары, һәм эшмәкәрләр утырышына катнашучылар. Гафу итегез, хәзер миңа рус теленә күчергә, чөнки барысына да аңлар өчен. Уважаемые участники форума, деловые партнеры Татарстана, на сегодня основной поток грузов из Кыргызстана идет автомобильным транспортом. Из-за санкций и недружественной политики соседних республик сегодня автоперевозки становятся целой проблемой, так как соседние республики ставят все новые препятствия, вплоть до блокирования многих видов товаров, идущих в Российскую Федерацию. Сегодня у нас с вами есть уникальная возможность организовать грузовые авиаперевозки для транспортировки продукции, произведенной на территории Татарстана и Российской Федерации в Кыргызскую Республику, откуда вся продукция далее может уходить в другие страны. Также ввиду нехватки многих видов товаров, в том числе жизненно необходимых для граждан России из-за санкций, есть отличная возможность наладить беспрепятственные поставки из Кыргызской Республики в Российскую Федерацию. На данный момент совершенно отсутствуют регулярные грузовые авиаперевозки между Россией и Кыргызстаном. На последнем саммите стран СНГ Россия и Кыргызстан договорились о запуске 28 грузовых авиарейсов еженедельно между странами, в связи с чем нужно идти в ногу со временем и своевременно адаптироваться и не упустить возможность перенаправить часть потока грузов через Республику Татарстан. Данный воздушный рейс позволит диверсифицировать грузопотоки с авто на авиа и сделать доставку грузов независимой от соседних государств. Основные плюсы данного проекта – это быстрая доставка товаров, произведенных в Татарстане и Российской Федерации, развитие онлайн-торговли в Татарстане, организация реэкспорта российских товаров из Кыргызской Республики в другие страны, увеличение загруженности Казанского международного аэропорта, быстрая доставка жизненно необходимых товаров для нужд граждан Республики Татарстан и Российской Федерации.
беспрепятственная доставка параллельного импорта товара двойного назначения, редких лекарств и сырья. Организация склада, хаба, консолидации грузов из регионов Российской Федерации именно в Татарстане для дальнейшего экспорта в Кыргызстан. И главное, это нахождение Республики Татарстан в передовых инновациях, имея независимый воздушный коридор. Для организации данного проекта в городе Бишкек и Казань нужно найти склад для консолидации грузов, сортировки, хранения, распределения по регионам с возможностью подъезда грузовых автомобилей, а также для отправки самолетом в пункт назначения. В настоящее время нами открыта компания-оператор с регистрацией в Кыргызстане. Проводятся переговоры по фрахту самолета. Есть предварительная договоренность с руководством аэропортов Манас и Казань об обслуживании воздушного судна и перевозимых грузов. В частном порядке провели консультации с Минпромторгом Татарстана, Торгово-промышленной палатой Татарстана, с некоторыми представителями транспортных компаний Кыргызстана и Татарстана. Все стороны проявили большой интерес к данному проекту, так как это прекрасная возможность увеличить грузопоток и скорость доставки между странами. Но, к сожалению, анализ ситуации показывает, что есть проблемы по загрузке рейса товарами из России, а также не получается выйти на комфортную стоимость для грузоотправителей. Для выхода на самоокупаемость данного проекта необходима загрузка самолета на 80% от общего объема воздушного судна в оба направления. И в такой ситуации без поддержки нам не обойтись. Также, пользуясь предоставленной возможностью, хочу обратиться ко всем присутствующим. Самая главная природная изюминка Кыргызстана – озеро Иссык-Куль. Одно из самых глубоких озер в мире, которое по чистоте уступает только Байкалу. Редкое сочетание морского и горного климата. Термальные источники привлекают многочисленных отдыхающих и туристов. По всему побережью многочисленные пансионаты и дома отдыха. Работают круглогодично. Пассажирский аэропорт рядом с озером. Мы предлагаем откликнуться инвесторов для финансирования строительства на берегу горного озера Иссык-Куль оздоровительного комплекса, где можно создать все возможности для прохождения отдыха, реабилитации и лечения жителей Республики Татарстан, в том числе семей и участников СВО. В наличии имеется подходящий для этих целей земельный участок в городе Чолпан-Ата. Уважаемый Рустам Нургалиевич, мы знаем вас как человека, который по всему миру поддерживает своих соотечественников. Поэтому просим вас оказать содействие в открытии первого грузового авиасообщения между Кыргызстаном и Россией и дать соответствующие поручения заинтересованным ведомствам с целью привлечения необходимых объемов грузов, а также рассмотреть возможность предоставления складских помещений в непосредственной близости от аэропорта Казань на льготных условиях. Любая ваша помощь поможет предоставить грузоотправителям минимальные тарифы на авиаперевозки, что в свою очередь увеличит грузопоток через аэропорт города Казань. Меня сус пергенегис учун зор рахмат, ихтибаргис учун зор рахмат. Бек зор рахмат, Ленар Афанды. Мына ул чыгыш ясаган вакытта тагын әйтәсем килә, безнең төрле өлкәләрдән, төрле илләрдән зур делегациялар килде, һәм менә Кыргызстаннан килгән инде. Сөлүктә шәһәр мэре дә, Балат әфәнде дә монда. Бик зур рәхмәт. Аллаһ насыйп итсә, тагын да бергә эшләрбез. Зур рәхмәт. Хәзер инде сүз Төмән шәһәренең җаваплылыгы чикләнгән Полимер Пласт җәмгыяте җитәкчесе Ринат Хөснулла улы Гайсенга бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле форумда катнашучылар. Сүз катнашучылар бик күңелгә ятмый шул. Татар халык күбрәк күңелгә ята. Шуның өчен хәерле көн татар халык. Сезгә карап шатланып йөрәгем яна. Шуның өчен башлыйм. Мин үзем Төмәндән, безнең компанияга безнең 16 ел, оборотыбыз безнең 1,5. Без ясыйбыз утеплитель, экструдированный пенополистирол, пенопласт. Инде былтыр безгә килгән Василий Гаязович, предприятиемгә шалтыраткан Ринат Хамзиевич, Гертмен Василий Гаязович килә, кунак безгә.
Мүмкін қаршы алабыз ма, қаршы аламыз, шай ішеміз, келді, сөйлештік. Көрет неше хәлләр бара, Аллаға шүкір, хәлләр бара. Неше Казанда уйларға, мені завод құрға уйлайсыз ма, yok mu? Ойламаған. Мен ойлап қарағыз, ярар. Ойларбыз деп. Шоны ойлаған ек. И анализ рынокны ясадық, жібердік документлар АИРға. Агентство инвестиционного развития – это орган, который принимает все инвестиционные проекты. Полностью отчет берді компания болса. АИР бізге рұқсат берді. Әткенер, ярар. Кірге бола Казанға дейіп. Біз енді жер изли башладық. Жерні изли башладық. Мені бізге Лаиш район шады. Bir яқтан трасса М12 түзелі, екінші яқтан город Казан. Шоның үшін біз енді глава Лаишевский районы Зарипов Ильдус Фатыховичқа келгенік, сөйлешкенік. Василий Гаязович шалтыратты бізден, қаршы алды, сөйлештік. Ильдус Фатыхович бізге түмеге қарып, заводны қарады, тоже шатты. Біз район советны районный советта бізге рұқсат берділер. И АИР білен анары біз шықтық на инвестиционный совет у Раисы Республики Татарстан, Руслан Нургалиевичқа. Шонда барып, Руслан Нургалиевич бізге рұқсат берді. Айдагыз, малайлар төменден бұлдырығыз проектны. Шоның үшін енді ішлі башладық. И бұл майда бізден ішлер кетті. Малайлар, видео жібергіз, пожалуйста. Бұл бізден Лаишевский район, Песчаные Ковали, площадь земельного участка 4 гектара, площадь застройки в первую очередь 7,5 тысяч квадратных метров, и вторая очередь такая же 7,5 тысяч квадратов. Объем инвестиций 800 миллионов. При полном запуске производства без улибыс 84 ишлеген урынларына ашырға дейіп. План бойынша екінші елға жай күні выпуск готовой продукции алла берса, екінші елға біздің продукция келерге шығыра тиіш. Шоның үшін iki елға біздің с момента принятия решения Василий Гаязович 2 года алла берса біздің продукция шығыра тиіш. Шоның үшін обязательства свои бұлдырып барабыз. Енді, конечно, хотелось мұнда біраз екі сөз әтерге по поводу обмена опытом. Помимо, конечно, национальных, религиозных связей, конечно, очень хотелось, чтобы бизнес-связи тоже укреплялись между регионами. И мы на нашем примере можем поделиться с любым из вас, какие этапы мы проходили. Мы видим заинтересованность в развитии в Татарстане на всех уровнях власти. Бетен кешелер, шилер, торшалар. Рахмет. Гаиплери бар. Ну, ишлямбан кешеден, конечно, ишлясан хаиб была, не может такого быть. Не без этого. Но верную дорогу барабус. Шранышин. Поэтому готов поделиться опытом. И, конечно, хотелось бы, чтобы культурные связи распространялись также и в другие субъекты Российской Федерации. Вот, допустим, у вас очень хорошая есть сеть Бахатле, Тюбетей, Кыстыбы, Итле. То есть это все национальные наши продукты. Если бы была бы какая-то статистика, может быть, она уже есть, и мы ее не видим, но с точки зрения, какое количество этих магазинов представлено в Казан, да, Татарстан, да, в субъектах Российской Федерации, какой есть прирост, потому что это несет все равно определенную ценность. На своем личном примере могу рассказать, то, что у нас столовая, нам привозят еду, и я сказал в пятницу, всегда должны быть, Джумакен должен быть либо Кыстыбы, либо должен быть Ошпушмак, либо еще что-то национальное, чтобы кишелер, как бы это вот счет компании, Ашаргат Кишлер, пусть знакомится без национальной кухней, с нашими национальными традициями. Это не так дорого, но очень запоминающе. Шунышин,
Есть сеть питания, есть сеть, да, конечно, с точки зрения развития бизнеса, не могу не сказать, что бизнесу нужны и как можно больше людей приходит в бизнес и от ребят молодых, которые направлены именно с религией, да, с халяль. И, собственно говоря, есть очень большие ограничения в развитии, потому что нужны халяльные ресурсы и, собственно говоря, развитие таких продуктов, как банковских доступных продуктов с уклоном халяля очень важно в регионах 100%, потому что это будет очень хороший толчок, очень большой будет стимул. И тут хотелось, конечно, больше тоже обратить на это внимание. Рахметлер. В первую очередь, я, наверное, хотел сказать, с точки зрения религии, наверное, в первую очередь я благодарен, что я нахожусь на этой сцене, наверное, Всевышнему. Во-вторых, я благодарен родителям. В-третьих, я благодарен Ринату Хамзиевичу, который, собственно говоря, нас познакомил с Василием Гаязовичем. Василий Гаязович, в свою очередь, познакомил нас с Ильдус Фатыховичем Зариповым, главой Лаишского района. Ну и мы уже с предложением пришли к Раису Республики Татарстан, Рустам Нургалиевичу. Бетим безге сизге рахмет. Хорошо алган үшін, поверили в нас, шон үшін бик зур рахмет. Алла берса икенче ела көршер без татар халық. Рахмет. Бик зур рахмет, Ришат достыбыз. Менә җәмәгать иң алда әйткән безнең модель, менә без аны хактанда Ринатта күрдек. Үзе эшли башлый эшмәкәр булып, аягына баса, аякка басып ныклы эшли башлагач табыш китә, табыш белән татарлар белән бүлешеп, аларга татарлык мисалларга ярдәм итә, мәчетләр белән сабантуйлар эшләр буенда. Һәм инде тагын да алга күскәндә Татарстан Республикасын безнең туган якны күрә инде площадка итеп, менә субханалла 800 миллион белән кереп, монда инде үз бәхетен тапты дип әйтергә дә була. Шуңа күрә уңышлар, Аллаһ насыйп итсен, икенче елга килеп, ачып җибәреп, менә бөтен булган планнарыгыз яңа дәрәҗәләргә күтәрергә бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер шулай ук менә минем сүзне бирәсем килә. Омский шәһәренең Иртыш төбәк татар милли мәдәни үзәге советы рәисе, Омск шәһәре Имбир татар милли мәдәни мөхтәрият иҗтимагый оешмасы рәисе Эшмәкәр, Бөтенләй татар конгрессының милли шура әгъзасы Тамир Алимбаевка ул менә чыгыш ясаулар нигезендә шушы юлларны үткән Эшмәкәр хәзер үзе сөйләр. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, кайнар сәлам. Хөрмәтле Василий Гаязович, сәлам. Хөрмәтле эшмәкәрләр, сезгә дә сәлам. Мин бу форумда чыгыш ясарга мөмкинлек биргәнегез өчен зур рәхмәт җиткерәм. Но инде мин татар сүз белән аңлата алмастым. Урыс сүзгә Кучам, гафу итегез. Разрешите коротко проинформировать вас об инвестиционной деятельности предприятия ОАО «Семиреченская база снабжения» и ОАО «АРТ» на территории Республики Татарстан. В июне 2021 года на базе открытого акционерного общества «Семиреченская база снабжения» успешно реализован инвестиционный проект открытие дилерского центра «Россельмаш» в Верхнеуслонском муниципальном районе Республики Татарстан. С целью дальнейшего развития бизнеса Семиреченская база снабжения учредила общество с ограниченной ответственностью АРТ «Аграрии Республики Татарстан», зарегистрировано на территории Республики Татарстан, которая с 2022 года занимается поставкой и сервисным обслуживанием брендовой сельскохозяйственной техники. Выручка ООО «АРТ» за 2022 год, за прошлый год, составила 1 миллиард 600 миллионов рублей. В настоящее время начинается реализация более масштабного инвестиционного проекта, включающего в себя 2 этапа. Для осуществления этого проекта в Осиновском сельском поселении Зеленодольского муниципального района Республики Татарстан были подобраны 3 земельных участка общей сложностью 31 гектар.
На первом этапе на 2 земельных участках предусмотрено строительство нового дилерского центра с опытными полями, на которых аграриям в режиме реального времени будут демонстрироваться возможности современной высококачественной отечественной сельскохозяйственной техники от весенней почвообработки до уборки урожая. Дилерский центр будет расположен на первой линии федеральной автомобильной трассы М7 «Волга», вблизи удобной развязки. Это обеспечит комфортное обслуживание аграриев Татарстана. Предполагаемый объем инвестиций при строительстве дилерского центра составит более 400 миллионов рублей. Постановлением Кабинета министра Республики Татарстан номер 1052 от 31 августа текущего года реализация первого этапа данного проекта включена в приоритетные инвестиционные проекты Республики Татарстан на 2023 год. На следующем этапе логичным продолжением инвестиционный проект будет строительство на 3-м земельном участке учебного центра и жилья для сотрудников. А в свете сегодняшнего дня это очень актуальный вопрос, потому что кадровый вопрос, он настолько очень нехватка кадров, реальная нехватка не только в нашем секторе, но и у сельхозтоваропроизводителей, потому что очень большой отток с села кадров. А как закрепить, как оставить на селе? И казалось бы, какое мое-то дело, я же не занимаюсь, я же не учебное подразделение, но тем не менее мы вынуждены туда инвестировать только потому, что на нашей технике работают те же механизаторы. Если тот уровень механизаторов будет довольно на высоком степени, тогда и поломки, тогда и отзыв от сельхозтоваропроизводителя будет положительным. Предполагаемые инвестиции на этом этапе в экономику Республики Татарстан будет ориентировочно более 1 миллиарда рублей. Много ли это или мало? Ну да, это для нашей группы, большой группы предприятий, это значимая сумма, 1 миллиард рублей. Тем более, что здесь в большей степени социалка, здесь в большей степени отношение к своему партнеру, то есть сельхозтоваропроизводителю. Мы же для них кадры будем обучать, и учебный центр для них будет создаваться. И очевидно, возврат этих средств будет очень-очень долгим. Но мы идем на это только потому, что на определенном этапе развития деньги не имеют того большого значения. Конечно, они имеют огромное значение, но для предприятий, для семьи собственников, наверное, достаточно средств. Больше у каждого своя, наверное, норма. Нам этого достаточно. Количество рабочих мест на этом 3-м этапе еще приплюсуется более 100 человек. Друзья мои, мой бизнес находится во многих субъектах Российской Федерации. Это Сибирский округ, Урал. И вот такой поддержки бизнеса в рамках инвестиционных программ столкнулся впервые в родном Татарстане. Потому что где-либо в других субъектах, даже у себя на родине, в Омской области, вот такого уровня способности администрации быстро решать, быстро принимать какие-то решения для того, чтобы завлечь мои деньги. У себя в области я не могу эффективно для меня, с тем, чтобы подвели всю инфраструктуру, чтобы
создали мне какие-то условия. Такого нет. Только в Татарстане. И, Рустам Нургалиевич, я хотел выразить огромное спасибо за вот такую организацию труда в области инвестиционных программ. И, пользуясь случаем, я бы хотел выразить от татарского сообщества Омской области большое спасибо Конгрессу татар, Всемирному конгрессу татар во главе с Абдуль-Гаязовичем по открытии татарской усадьбы в одном из районов, в частности в Большереченском районе Омской области. И это очень важную роль сыграло, своевременность, потому что там пришел новый губернатор, и накануне его выборов это было очень кстати. И организующая роль, конечно, Конгресса там настолько... Мы были там на высоте. Рахмет большой вам. Ну, и еще, пользуясь случаем, я бы хотел пригласить не только делегатов, но и Конгресс, и нашего уважаемого Раиса на наш иртышский Сабантуй, который пройдет в будущем году. Мы очень бы хотели, чтобы вы приехали, потому что за эти многие годы я занимаюсь татарской диаспорой с 90-х годов, но вы у нас на Сабантуе, не только вы, но и Бабай ни разу не были. Мы виноваты, мы, наверное, плохо приглашали, но вот мы бы хотели, чтобы вы приехали. Ну, ихтибарыңызға үшін рахмет. Бек зор рахмет, Тамир Алимбаевич, бек зор рахмет. Хактан да быел безнең Виталий Павлович губернатор булды, Омск өлкәсе. Әбисе ягыннан ул татар, зур горурлык белән түбәтәй киде, Иртыш Сабантуен үткәрәм диде, 26 елга федераль Сабантуйны алды. Губернатор булып узганнан соң Татарстандагы эш үрнәкләрен алып инде үзгәртә башлады. Шуңа күрә минем уйлавымча шулай булса, Аллаһ насыйп итеп, күп кенә эшләр мондагы кебек бәлки шишлә дә башлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә җәмәгать Тамир әфәнде дигәндә, хактан да менә бу чыгышлар һәрбер кеше шулай дип игълан итәләр, һәм без Татарстанда һәр вакытта да сезне көтәбез инвестициялар белән. Һәм инде менә бу ике чыгыш моңа зур үрнәк, аннан да табырга була. Шуңа инде менә татар милләте дигәндә һәр вакытта да ярдәм итәбез. Һәм Омск өлкәсе дигәндә 21 елда анда безнең Каракүл авылы янды. 24 йортның 12се янып бетте дә, без аны 5 ай эчендә Рөстәм Нургалиевичнең әмере нигезендә төзеп бирдек һәм сентябрьдә юбилейга барып һәрбер йортка кирип чыктык. Менә Тамир әфәнде иң беренчеләрдән булып үз ярдәмен әйтте, көн саен шунда барып элекке губернатор белән шундый матур итеп эшләдек. Менә быел Аллаһ безгә икенче сынау җибәрде. Менә Йолдыз өлкәсендәге Курган өлкәсе, Йолдыз авылы Курган өлкәсендә 228 йорт янды. Шушында 7 кеше янып үлде. Һәм без беренче көннән башлап Рөстәм Нургалиевич безгә эшлисез дип әйтте. Менә субханалла җиңнәрне сызганып эшләдек. Менә холдагы күргәзмәдә, фотокүргәзмәдә аны күрсәтә. Шуңа күрә инде бүгенге көндә гаиләләр инде яңа елларга хәтле күчеп үй туйлар үткәрә башладылар, никахлар үткәрдек. Шуңа күрә бу Йолдыз авылы хактан да безнең татар милләте өчен безне яңадан символга әйләнде, бердәмлек символына әзерләнде. Шуңа күрә инде иң зур рәхмәтләрне һәрберегезгә җиткерәм. Һәм Татарстан дигәндә, Рөстәм Нургалиевич, шулык Татарстан дигәндә безнең Татнефть, Наил Ульфәтович 18 йорт төзеп бирде. Хәзер инде кайберләрендә кеше тора, кайберләрендә яңа ел хәтле бетереп, аларны да көтәбез. Бик зур һәрбер кешегә рәхмәт. Аллаһның рәхмәтләре яусын, эшегездә дә уңышлар булсын. Хәзер инде җәмәгать экранга игътибар.
жыл болды. Ояқтан жыға. Үйірме білем. Hazır ne знаем, koya жырышқалы, koya айтқалы да білмейміз. Hemen bor, biz yolda gittim beni. Şuvay tuttumda kaldım. Menga qoldurgani agar tushda to'ydi, говорится, ana simanlarimizdan ko'mirga atirib qoldi degan gibi. Горе есть горе, böyle bir niyet vasıflanırız. Avuldan gitesimiz kelmey, avul восстанавливать etesimiz kele. Biz de musulmon, biz tutarlar. Bizga Шумков обещал булышкалы, но какие-то деньги будет выделяться. Hozan buluşabız diye elhamdülillah etti. Hazır indi uylar solgalı kerak. Buluşlığınızı etken ahvalak kötü. Hali so'nggi qo'ng'iroq bo'lmadi. Biz 1-sentyabrdan qat'iy o'sha kishilarning yodlarini tuzib o'tirib, ularni ko'chirib, maktabga remont yasab, 1-sentyabrda bolalarni bergan deyishmiz. Biz ana yordam mashinasi deb gina aytmaymiz, mashinalar deb gina yordam karvoni deb atadik. Рахмат sizga, borig'izga da. То, что bizning qo'yg'imizga откликнуться etganga. Bizga bek bu aybat bo'ldi hozir. Gubernatoribizga da bek zo'r rahmat. Shundayin kratчайшие сроки shu salomatlik yerini so'lg'ani uchun. Allah'a topshirib ishni boshlarga kerak. Yordami keladi. Rahmat, что buluşqalı kelganlar. Молодец, qo'ya. Shammayın hatto. Evet. Bek zo'r rahmat sizga. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bek aybat bizga yo'ray. Zo'r rahmat. Яңа тұрғызылған, түзіклендірілген ауылда бірінші никах оқу, ол әлігі ауылның яңарыш символы болып тұрады. Бүгінгі оқу жылға біздің, Аллаға шүкір, контингент болаларының сохранился, 62 бола ойлайбыз оқып кетер бізде дейіп, китаплар келіп түшті. Vaqtni bizni burg'ilmadingiz birigizga. Butun Tataristonga bek zo'r rahmat. So'zimda sig'ib keladi. Biz yuragimdan butun avvaldan zo'r rahmat. Үйіміз бар, yurtimiz бар, uğramda tügülümüz zo'r rahmat. Солмы ішкен, сулар ізләп еріп, ішер суларыңны таптың ма? Күпме ханлық жуеп янмадың сен? Утқа төзе алмыша, яндың ма?
Саумы ішкен. Бұл урамда хәзір құм бураны ери. Һәр бір йортта кімдір күтәйді. Уңыш була иде күлтә. Саумы ішкен. Улы юлға шығып, улаушылар хәзір күтәсіңме? Бәлкім бұсы бізге язғандыр дип, тыныш қына үміт итәсіңме? Саумы ішкен, құрған қабірліклер, ханнар шәһәршіге қайтавазы. Бұ яқларда уңыш хуҗайды. Üzülmedi anın şat avazı, savmı işkin, qaragaylı urman, iskililer, itskin gavamı. Baş imegiz, kilgen kaygılarga, siz skiflarının tatar devamı. Бек зур рахмет, Болат. Мына ең біріншілер, әйдәгіз, ең біріншілерден болып, йортқа кіріп, дұғалар оқытып, ит уйлары өткерген Калимулла әфәнді белән Илбер ханым, рәхмәт итегез. Исәпмесез, біз инде килдек шул яңган алдан эчкәндән. Беренче йонып биткәс безгә авыр булды инде. Бүтән нәмә йонды да китте, бер нәмә дә калмады. Көлде, тимер генә торып калды. Сезгә Рөстәм Нургалиевич бик зур рәхмәт. Сезнең исемегездән, сезнең җибәришегез белән Василий Абдельгаевич үз командасы белән безгә килеп җиттеләр. Bütün авылны җая йөреп, bütün безнең кыйты хәлләргә кереп, bütün сурашып, җыеп, сөйләшкәннән соң, без инде йөрәкләребезгә ялы булып китте. Шуннан соң без аңладык, Татарстан безне ташламас. Шуннан соң bütün мусулманнар күтәрелеп чыкты, өйләр солына кереште. Сыктар җибәрәлек. Шул пожардан соң сыктатып тип утыра. Вот. Bütün musulmanlar күтәрелеп чыкты, өйләр солына кереште. Гуманитар ярдәм итеп килә кереште. Беренче кирәкле әрбиләребез biz сразу шәп килеп җитте. Ошагалы да булды, киңгәле дә булды. Шуннан тыш инде бик зур рәхмәт менә Титаудагы халыкка да без беренче кемнәр алда калды, торгалы biz керттеләр, уларда турып тордык. Үзебезнең менә Ахмадулла кәй, Марат Равилович бик күп эш эшләделәр, беркемне урамда калдырмадылар. Хәзер менә хәзерге вакытта Татнефтьнең өйләре biz аякка басып утызып куйдылар. Бик ямны өйләре, йылы. Без үзебез шул өйнең берсендә хәзер торабыз. Мин үзем пограничникмен инде. Бездә пограничный бараста бар ишә. Менә пограничник Оренбург өлкәсендән Давлатов Илдус Яткарович безгә йылы веранда мунса төзлеп ярдәм итте. Бик зур рәхмәт. Хәзердә менә мин киткәндә үзебезнең bütün авылның халыгы әйткәл куштылар, үземдән дә бик зур рәхмәт әйткәл куштылар. Сезгә шулай безне быргымаган өчен, калдырмаган өчен biz хәзер бөтенебез өйләргә кердек. Безгә бик әйбәт. Бик зур рәхмәт. Исәмесез, мин дә иремнең сүзләренә катнашам. Без бик авыр хәлдә калдык. Авылыбыз янып китте, өйләребез янып китте. Потом килделәр безгә хәбәрләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Безне тышта калдырмадыгыз. Безнең хәзер өйләребез бар. Елы өйләрдә яшәйбез. Бик сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рөстәм Нургалиевич рәхмәт. Васил Абдулгаевич бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә субханалла, безнең Татнефть төзегән йорт
Оттан Наил Фәдиш нақылап бірінші күннен кіріп кетіп, шондай зор ең мұқтажларға. Менә бу йорт түзегәннәр biz өлкә ягыннан bir сумда ала алмадылар, чөнки аларның документлары юк иде. Менә безнең инде егетләребез катнашып китте. Менә хактан да ул теге пограничный бразды дигәндә Илдус Чаткарыч та килеп карап, без бит пограничниклар әйдә ярдәм итик дип тагын өстәде. Шуңа күрә менә барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Һәм әйтәсем килә, беренче көннән башлап караван килә башлагачтан безнең өчен иң мөһиме һәрбер килгән товар учетта булырга тиеш иде. Һәм кирәк кешегә барып җитәргә дип бурыч куеп, без авылда попечительский совет төзедек. Һәм аның җитәкчесе итеп Гөлсимә ханым Фрунзе кызы сайлап куелды. Һәм ул монда, әгәр дә инде мөмкин булса, чыгып сезгә дә сүзне бирер идек. Рәхмәт итегез. Исәмсез, хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Василий Габделгаязович, форумда катнашучылар. Без балалар белән Курган өлкәсенең Шадрин районының Йолдыз авылыннан килдек. Чыгышымны дәвам иткәнче бер әйбер сөйләп китәсем килә. Мин укытучы булып эшләйм. Йолдыз урта мәктәбендә 42 ел математиканы укытам. Менә безнең коллега беренче тапкыр Казанга килгәндә 1999 елны мине сүз бирделәр укытучылар форумында. Шунда керешкәндә үземнең чыгышымны 2 җөмләне татар телендә әйттем дә, бөтен авыл белән озатып калдылар. Барысы да сезгә зур сәлам әйтте дип. Шуннан урыс теленә күчеп киттем. Урыс телендә чыгышымны эшләдем дә, шуңа тәнәфистә халыклар миңа килеп, Гөлсимә Фрунзовна, ник чыгышыгызны татар телендә уздырмадыгыз дип әйткән кешеләр булды. Күп кеше килде. Хәзер инде шул заманадан 24 ел үтеп китте. Шул 24 ел үткәннән соң хәзер уйлайм, мин бит укытучы. Укытучы хата өстеннән эшләргә тиеш. Шуның өчен инде бүгенге чыгышым минем шуның мәгънәсе дә бар. Инде гафу итегез, ялгышрак бер сүзләрне әйтеп җибәрсәм, бу татар телендә чыгышым минем беренче тапкыр. Дебют дисәм дә була. Чыгышымны дәвам итәм. Белүегезчә, быел 7 майда янгын нәтиҗәсендә безнең авылда 228 йорт янды. Утта 7 кеше янып үлде. Янгын шул кадәр тиз таралды, без хәтта сүндерер өчен берни дә эшләй алмадык. Янгыннан качканда без авылдан ераграк басып, туган авылыбызга карап тордык. Авыл бер зур учак кебек иде. Нәрсәдер калгандыр дип өметебез бөтенләй юк иде. Авылга кайткач, мәктәп, мәчет, клуб, кибетләр һәм бер урам калганын күрдек. Улы урам. Авыл тарихы буенча шул урамнан авылыбыз төзелеше башланган була. Бу Алла Тәгаләнең безгә үз томырларыгызны онытмагыз дигән кебек булды. 8 майда әле без шок хәлендә булуга кармастан безгә ярдәм килә башлады. Кием салым, көнкүреш, кирәк яраклары, җиһазлар. Ярдәм бөтен җирдән барды. Ләкин халык алар белән нәрсә буласын һәм ничек итеп яңа баштан төзеләчәкләрен әле күз алдына да китерә алмый иде. Янган чыгуның беренче көннәрендә үк безгә Татарстан Республика премьер-министры урынбасары Василий Шахразиев килде. Клубта җыелыш уздырды. Бөтен дөнья татар конгрессы, Милли шура рәисе татар, мөселман дөньясы безнең балахазадан калдырмаячакбыз, авылны торгызуда ярдәм итәчен аңлатты. Василий Габделгаязович шушы кыска вакытта безгә туган кеше кебек булды. Үзе безнең кеше кебек. Авылда хәзер төзелгән һәм төзелә торган 83 йорт Татарстан һәм бөтен мөселман дөньясының олы ярдәме. Сезнең ярдәмегездән башка без авылны торгыза алмас идек. Төзелеш материаллары үз төзелгәннәргә зур ярдәм булды. Безнең авылда яңа төзелгән йортларның күбесе шоколад төсендәге түбәләре. Бу Татарстанның 2 чокрым озынлыкта бирелгән профнастил халайдан торучы ярдәме. Татарстан һәм Татнефть хәйриячеләре нинди матур йортлар
төзи. Искиткеч, корап туйгысыз. Шулай ук 70-тән артык авылдашларга суыткычлар һәм газ плиталары, йокы караватлары, кер юу машиналары тапшырылды. Барлык ярдәмне санап чыгарып та булмый. Бу матди һәм мораль ярдәмдә сертификатлар, аяк киемнәре, инструментлар, көнкүреш җиһазлары да. Безнең мәктәпкә дә ярдәм күрсәтелде. Бу ашхана өчен җиһазлар, татар теле һәм әдәбият дәреслекләре, балалар өчен бердәм спорт һәм мәктәп формасы, сумкалар, уку өчен кирәк яраклар, әле оннан тыш һәр укучыга балага велосипед тапшырылды. Шулай ук чаралар үтәрү өчен музыка аппаратурасы бүләк ителде. Жавхарова Фанзилә Хаким кызының игенчелеге белән безнең мәктәптә татар теле кабинеты бизәлде. Һәр 14 укытучы 1 сентябрьгә эш өчен ноутбук алды. Безнең бәла кешеләр күңелендә ни дәрәҗәдә җавап бирәчәген күз алдына да китермейді. Біз Татарстан Республикасы рәисенә Рөстәм Нургалиевичка, премьер-министр урынбасарына Василий Габделгаяз улына, Татнефть генераль директорына Наил Магановка, барлык хәйриячеләргә, бөтен татар халкына, мөселманнарга Чувашия, Самара, Удмуртия, Ульяновск, Мәскәү, Нижневартовск хәйриячеләренә, йортлар төзегән барлык кешеләргә чиксез рәхмәтлебез. Безнең халыкка үсентеләр рәвешендә дә ярдәм күрсәтелде. Моның өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Мин химаячылар шурасы рәисе буларак, монда бөтен илгә татар халкы бердәмле аркасында борынгы Йолдыз татар авылының оның йөрәге булган мәктәбен саклап калуга ирешүе турында белдерергә килдем. Бүген безнең мәктәптә 65 бала укый. Біз үз укучыларыбызны соклап калдык дип әйткәле була. Мәктәп булганда авыл да яшәячәк. Авылда бүгенге көндә 329 кеше калды. Әле күбрәк иде. Күпләр кыенлыклардан куркып, сертификатларына шәһәрдә фатирлар алдылар. Әмма Йолдыз авылында нинди матур йортлар төзелүен күреп, күпләр алар кайтасылары килә. Олар һич кексез кайтырлар, безнең авылда яшәр һәм чәчәк отар дип өметләнәбез. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген без бирегә бер максат белән килдек. Ярдәм итүчеләргә рәхмәт әйтергә. Бәлки әйтелми калган ярдәм итүчеләр дә бардыр. Аллаһ Тәгалә бу изге гамәлләрегезне өчен сездән риза булсын. Аеручыга мәктәп күрсәтелгән ярдәм өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы форсаттан безнең киләчәгебез балаларга сүз бирәсем килә. Әйдәгез, аларны каршы алыйк, алар бик дулкыннаналар. Сезнең алдыгызда сүзләрен әйтеп китәсе килә. Кызлар, җегетләр, Аллага шөкер килеп җиттек. Без тагында Татарстанда килдек. Янгына безнең өй һәм барлык туганнарны өлере янып китте. Безгә Самарадан хәйричеләр ярдәм итте. Алар безгә игеләү өчен якты зур йорт үсел бирделәр. Безнең бөтен гаиләдән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем абыем хәрби институты бетергә чиленде. Василий абый һәм мусульман җәмгыятьчелеге татар туй никах үткәрелде. Барыгызга зур рәхмәт. Шушы аянач хәлләр булмаса, йөрәк Татарстан җирендә шундый якын кешеләр безне туганнарыбызны табырбыз дип көн уйлаган. Шулай Рустам абый, Василий абый безгә бик ерак кебек иделәр. Аннан соң безнең өчен алар иң якын кешеләр булып киттеләр. Безнең урамда 20 йорт кына булды. Яңа вакытында бөтен йортлар янып бетте. Бары тик безнең генә йорт калды. Бөтен кораты, кура, мунча, от абзарлары, коймалар янып бетте. Бары хуҗалык коромаларын өр янадан төзедек. Безнең гаиләне дә бәла урап узмады. Әмма хәричеләрнең ярдәме безгә дә килеп җитте.
Минем уларган безнең гаиләдән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Без Юлдус урта мәктәп укытучысы 31 кеше торган составта җәй көне Актаныш районы бүләк лагерында бушлай юл иттек. 2 смена булды. Безнең мәктәпнең барлык балаларынан бу мөмкинлек өчен зур рәхмәт. Без шулай бәләгә юлкан хәлдә юл иттек һәм көт җыя алдык. Без сәламәтләндерү лагерында юл иткәндә Йорчалы фабрикасы безгә барыбызга да мәктәп формасын текте. 1 сентябрьдә мәктәп линейкасында балалар бик матур булды. Моннан тыш безгә барыбызга да бүләккә велосипедлар алдылар. Безнең мәктәптә традиция бар. Ел саен мәктәптә Советлар Союзы герой Хамазан Гизатуллин исәләгәнә һәм җиңү көненә велоузышлар уза. Күп балалар велосипед булмау, велосипедта катнаша алмадылар. Хәзер без бөтен мәктәп белән катнашачакбыз. Барлык балаларга да итүчеләргә бик зур рәхмәт белдерәсебез килә. Бер рәхмәт мен бәләдә куркырар ди. Бик зур рәхмәт сезгә, Ростамовый, Васильевый, кин күңелле халкыбыз. Без беркайчанда онытморбыз туган җиребезне, милләтебезне. Сез безне яратканым кебек яратарбыз, кадерләрбез. Ростамовый, асуламыгыз инде без ничә торкып Казанга килдек, ә сезнең белән бер фото да юк. Зина Харысын, әйдәгез бер фото төшик. Мин дә булсаймы, мине угласызмы? Бик зур рәхмәт һәм килгән балаларга безгә Рөстәм Нургалич исеменнән лыжа комплектларда бүләк итәбез. Как раз кыш җитте, чаңгы. Хәзер инде велоузышлар гына түгел дә лыжный гонкалар да була инде мәктәптә. Рөстәм Нургалевич, монда әйттеләр бит 23 июньдә бездә Сабантуй булачак. Курган өлкәсендә. Без сезне чын күңелдән шакырабыз, көтеп калабыз, өмет итәбез. Сәнлек саулык безгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт балалар. Хактан да менә авылның саклап калу киләчәге балаларда субханалла 11 класслык мәктәп бар, 62 бала укый, 1 класста бар. Шуңа күрә инде аларга уңыш телик һәм менә дөрес әйтелде. Кайбер авыл кешеләре сертификат алгачтан Шадринск шәһәрендә фатирлар сатып алганнар иде, ләкин төп нигезләре кайтты. Менә авылның күтәрүен күреп, шанып, алар да кире кайту турында хыялланып йөриләр. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Менә барыбыз исеменнән дә Актан да иң беренче тапкыр бездә Майда Ахмадулла хәзрәт моны безнең форумда күтәргәннән соң безнең рәисебез Рөстәм Нургалич әйтте. Конгресс ягыннан, татарлар ягыннан, хөкүмәт ягыннан, безнең оешмалар ягыннан авылны күтәрегез дип. Менә без шушыннан соң бергә кулга-кул төшеп, субханалла барды. Хәмез әйтәбез, бүген инде җимешләрендә күрәбез. Шуңа күрә бөтен кешеләр исеменнән Рөстәм Нургалич сезгә бик зур рәхмәт. Хезмәттәшләр, милләттәшләр, һәрберебезгә зур рәхмәт. Исән сау булып, Аллаһның рәхмәтләре сезгә яусын. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде, хөрмәтле милләттәшләр, мин сүзне Рөстәм Нургали улы Миңнехановка тәкъдим итәм. Хәерле көннәр барыгызга да, яңадан бер кат һәммәгезне сәламлыйм. Бер очрашу үзе бер гомер, шуңа күрә Ходай кабул иткәч, менә күрешергә насип булды. Әлбәттә, һәр бер безнең очрашу ул бер тарих. Сезнең һәммәгездә тормышта нәрсәдер булдырган, нәрсәдер күргән, кемгәдер нәрсәдер күрсәтерлек шундый милләттәшләребез. Без әлбәттә сезнең белән горурланабыз. Biz sizdən, күбегездән күп әйберне өйрәнәбез. Шул ук чакта үзебездә Татарстанда эшләнгән
эшләрне дә күрсәтергә тырышабыз. Менә әле генә бу чара Йолдыз авылы белән ул күрсәтте безнең бердәмлекне, ул күрсәтте без теге бәйрәмдә Сабантуйда гына түгел, авырлыклар килеп чыкканда да без бергә бер-беребезнең кулдан тотып, ярдәм күрсәтеп, менә бу авырлыкларны җиңәбез. Икенчедән, бүген хәрби операция бара, без күрәбез, безнең милләттәшләребез, ул бизнеста гына түгел, менә илебез өчен нинди ярдәм кирәк, көчтән килгәнен сез күрсәтәсез һәм без моның өчен дә сезгә зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Но я понимаю, что у нас и гости есть, и татарин это не только тот человек, который может говорить по-татарски, но так получилось, кто-то там вырос где-то, был военным, или вот Анвар тоже у нас паркетный татарин. Но по духу вы все одинаковые. Вот те люди, которые здесь, то, что сегодня есть проблема с языком, ну это поправим, подтянем, подучим. Ну, время было такое, на язык возможностей не было. Сегодня такие возможности есть, и мы готовы оказать всяческое содействие, чтобы, ну, может быть, с вас уже далеко мы не уйдем, но подрастающее поколение, наши дети, внуки, они, конечно же, язык матери должны знать. Это наш долг, долг родителей, дать хорошее образование, дать язык, понятно, все остальное генами у татар заложено, значит, любовь к родителям, любовь к труду, любовь к своей религии, это очень важно, и это надо поддерживать. Ну и самое главное, хочу поблагодарить Всемирный конгресс татар, вот, Василий Ильич, это форма нашего общения, одна из форм с предпринимателями, она очень нужна, и мы в масштабах России показываем, как мы, где бы мы ни жили, где бы мы ни работали, мы востребованы и нужны нашей Родине большой. И в то же время вы всегда помните, что татарларның кыйбласы Казанда. За это вам большое спасибо. Бик рахмәт сезгә. Рассказывать про республику, рассказывать про наши успехи. Я думаю, у вас здесь уже более способные рассказчики вам все это рассказали. Я просто искренне рад с вами встретиться, высказать свои слова благодарности. Наверное, не всегда у нас хватает общения, но каждое ваше выступление я всегда отмечаю для себя. И я думаю, что по итогам вашего вот сегодняшнего мероприятия мы еще раз проведем заключительную часть, что нужно, на что больше обратить внимание. Поэтому еще раз вам спасибо. Хаммагызга дейсәнлек, саулык. Бер генә минута. Вот эта форма, когда работает вместе торгово-промышленная палата и конгресс татар, дает новое. Мы впервые это второй год делаем, дает новый импульс. И нам нужно активнее искать татар, предпринимателей, быстрее объединять. Здесь возможности есть большие. У нас эффективное Министерство промышленности, Коробченко выступал. У нас активное агентство инвестиционных развития. Вот особенно мы приглашаем вас в мае, когда соберутся мусульмане со всего мира. Это будет здесь, в Татарстане. Больше, будем говорить так, 30-40 стран идет. Мусульманский бизнес,
каждый должен найти себе партнера. Поэтому нужно активно, смело входить в Татарстан с своими проектами. Татары всегда чуть-чуть чем отличаются. На 1 секунду кровь бежала быстрее от всех от других. Поэтому, чтобы у вас у всех кровь хорошо бежала, надо хорошо работать и хорошо кушать. А сейчас звонит как раз вице-премьер России Хуснуллин, потому что то дорожное строительство, которое идет в Татарстане, вот у нас буквально в эти дни была делегация большой из Узбекистана. Вице-президент Узбекистана палаты, Жамшед, покажись, пожалуйста. Вот нам приехало все руководители торговой промышленной палаты Узбекистана. Они активно изучали опыт особой экономической зоны, Танека, смотрели конкретно, те объекты, которые делаются. То есть в этом отношении особая экономическая зона, она лучшая в России. Основатель и ведет это наш Рустем Нургалевич. Дальше. Сейчас много интересных вещей, которые связаны с логистической системой. И самое основное, мы все сейчас будем ориентированы на восток. С Китаем, с Индией работать. Забытые связи с Ираном. Вот наш генконсул, который из Узбекистана работал в Татарстане, назначен сейчас послом из Узбекистана в Иране. То есть вот этот контакт с Ираном, с этими странами нам очень нужен. Но это не так просто. Логически нам нужно перестроиться. Другие возможности, другой подход. И Европа, будем говорить так, к сожалению, на нас на долгое время еще не так все будет просто. Аллах берса, все устаканится, но с Востоком нужно очевидно работать, потому что других путей нет. Дружеские страны это очень важны и очень хороши. Прошу прощения, не взял бы, но Марат Шакирджан звонит. Да. Аплодируем нашему земляку, вице-премьер. На самом деле у нас большое событие. 2 числа, День Республики, на выставке в Москве. И, конечно же, вот Марат Шакирджанов подтвердил, что он примет участие. Для нас это тоже большая честь. Еще раз всех тоже на выставку приглашаем. У кого будет возможность в Москве, пожалуйста, ждем вас на нашу экспозицию. У нас награды должны быть. Пожалуйста. Рустам Нургалевич, сізден Татарстан Республикасының дәулет бүлекләрен тапшыруын сорыйбыз. Татарстан Республикасы рәисе указы нигезендә төбәк-ара хезмәттәшлекне ныгытудагы казанышлары, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Дуслык ордены белән бүләкләнделәр. Урал аръягы татарлары Курган төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы, Курган Семена акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Исламов Марат Нури улы. Свердловск өлкәсе Урал татарлары татар конгрессы әгъзасы, Свердловск өлкәсе Березовский рудник җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Нәбиуллин Фәрит Миңнәхмәт улы. Санкт-Петербург шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Яркеев Рәис Марис улы. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре, актив иҗтимагый эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнделәр. Төмән өлкәсе Бәрәкәт Блага Хәйрия фонды идарәсе рәисе, Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле Насиров Ринат Хәмзә улы. Бөтендөнья татар конгрессы төбәк-ара иҗтимагый оешмасы рәисе Шакиров Данис Фәнис улы.
Татарстан Республикасы рейсы буйрыгы нигезендә актив гражданлык позициясе һәм гуманитар проектларны гамәлгә ашыруга шәхси өлеш кертү өчен Казан шәһәр мэры ярдәмчесе, баш эксперт Салахов Марат Фарук улына Татарстан Республикасы рейсенең рәхмәте белдерелде. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә өлеш кертү өчен Бөтендөнья татар конгрессы төбәкара иҗтимагый оешмасы баш бухгалтеры Якупова Гөлнара Рифкат кызына Татарстан Республикасы рейсенең рәхмәте белдерелде. Актив хәйрия эшчәнлекләре һәм гуманитар проектларны гамәлгә ашыруга зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы рейсенең рәхмәте белдерелде. Россия Федерациясы мөселманнары диния нәзарәтенә. Мәскәү шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәриятенә. Башкортстан Республикасының Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәгенә. Оренбург өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәриятенә. Самара өлкәсенең Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасына. Самара шәһәре татар милли мәдәни мөхтәриятенә. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фондына. Валентин Дмитриевич Шашин исемендәге Татнефть гавами акционер җәмгыятенә. Менә теге зур фаҗига булганда Татнефть акционерное общество, Наиль Фатович, лично вот даже без моей подсказки принял все решения, и, конечно же, это огромная поддержка была. Наиль Фатович, он в отпуске, поэтому передайте ему слова благодарности за ту работу, которую... Это не один проект. У Татнефти очень много проектов поддержки языка, нашей культуры, музыкальных наших инструментов, и барсы, и все остальное. Вот. Аплодисменты компании Татнефть. Төмән өлкәсе Бәрәкәт Блага хәйрия фондына. Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәте составындагы Удмуртия мөселманнары төбәк диния нәзарәтенә. Ульяновск өлкәсе татар эшмәкәрләренең Сембер иҗтимагый оешмасына. Нижневартовск шәһәренең Мирас татар милли мәдәни мөхтәриятенә. Чувашстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенә.
Урал аръягы татарлары Курган төбәк иҗтимагый оешмасына. Россиянең Азия өлеше мөселманнары дини нәзарәтенең Курган өлкәсе Шадрин районы Йолдыз авылы мөселманнары җирле дини оешмасына. Бүләкләр тапшырылды. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Беренчедән, шушы безнең форумда булып, бөтен татар иҗтимагый оешма җитәкчеләренә, дини нәзарәтенә килгән безнең коллективка шундый зур рәхмәтләр әйтеп, шулай зур бүләкләп эшләгән өчен сезгә исәнлек, саулык, Аллаһ насыйп итсен, озын гомерләр һәм Аллаһның рәхмәтләре яусын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләр, менә хактан да без инде әйттек, бүген 3нче көн эшлибез дип пленар утырыш белән тәмамлыйбыз. Шуңа күрә тагын әйтәсем килә. Бик актив эшләдек. Менә Шамил агага зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки палата ягыннан бөтен булган бүгенге таләпләр нигезендә оештыру, бөтен дөнья татар конгрессы нигезендә, безнең министрлыклар нигезендә бик төпле алып барды, кунаклар да килде, сөйләштек тә. Менә инде бүген тәҗрибәләр белән уртаклаштык та, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Һәм әйтәсем килә, 24нче елның планнарын без кабул иттек. Тагын әйтәм, шәхесләр елы игълан иттек, 24нче елда алда инде безнең Россия президентының сайлаулары да булачак. Без хәзер шушы сайлаулар нигезендә округларда очрашулар оештыра башлыйбыз. Сабантуйлар да бар, барса да булыр. Шуңа күрә исән сау булыйк, бердәм булыйк. Һәм без бергә булганда гына, безнең көч булганда гына, без булдырганда гына шундый яхшы нәтиҗәләр дә була. Сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер инде тәнәфес игълан итәбез, обед була, аннары инде бүтән эшләр нигезендә эшлибез. Бик зур рәхмәт, шуның белән утырыш тәмам. Һәм туган тел белән бетерәбез. Neresi